Халыкның тынгысыз йөрәгенә ачкышыны әле кайлардан, кофтаулары артыннан эзләп йөрисе түгел. Әмма тыйнакның тыны чыкмас. Шынлап эш кырганы күкрәк кагып йөрмәс диләр. Гадиллекне, гыйлемлекне, татарның йоласын, кыйбласын, теленең бәрәкәтле язмышын, әдәби үрнәкләренең туа тумышы оясын эзләгәндә, шактый ерак юллар йомгагын сүтәсе булды. Татарстан белән Башкортстан чигендә 3 сәгать поясы кисешкән урында урнашкан Актаныш төбәгендә яшәүче халкыбызны тәүге кояш нурлары бездән барыбыздан да 2 сәгать алданрак уята. Иртә чәчкән уңар дигәндәй, аларның иҗаттагы да, хезмәттәге дә, белем кыры уңышларының нигезе дә шуннан башланадыр да инде. Соңгы елларда район үзәгендә урнашкан сәләтле балаларны үстерүче гимназия-интернатка да ата-аналар үз балаларын төрле шәһәрләрдән, төрле төбәкләрдән һәм хәтта төрле илләрдән китереп укыталар. Оренбург, Уфа, Мәскәү, Казан, Чиләбе, Казакстан һәм хәтта Каф таулары артыннан, Сәгуд Гарәбстаныннан килгән балалар да бар. Мәктәпнең үз йорты, интернаты, тәрбиячеләре бар. Сорап килгәннәре дә, алып биргәннәре дә, таптым дип әйткәннәре дә, биредә дөньяны үз туган телендә танып белергә өйрәнә. Күргәнегезчә, безнең музейыбыз бик яхшы һәм сыйфатлы фоторәсемнәр белән баетылган. Әлеге рәсемнәр барысы да Казандагы Әлфия Авзалова фондыннан безнең музейыбызга бүләк итеп алып кайтылды. Картаямыны соң йөрәк дип кайчандыр аның бәргәләнүенә бүген яшьлеген кичләренә алып кайта алсак, һич тә картаймас дип җавап саласы килә. Татар җырын бар дөньяга таныткан татар сәнгатенең илчесе, моң патша бикәсе, легендар шәхес, яраткан җырчыбыз Әлфия Авзалованың җырларын, тормыш истәлекләрен, шәхси әйберләрен, меңләгән тамашачыларының дус-ишләр, туганнар хатирәләрен, гомумән, аның сүнмәс бай мирасын җыйган мондый музей галәмдә бердән-бер. Әлфия Авзалова исән сау чакта чыгыш ясамаган бер генә дә татар яшәгән авылы, шәһәре калмагандыр. Әмма аның күңелләргә мәңгегә җуелып калырдай эзләре туган туфрагына, Актаныш якларына кайтып сыенды. Актанышның сәләтле балаларны үстерүче гимназия-интернаты бу хәтер һәм белем учагын кабызып, аның ялкыннарында бар татар дөньясын җылытып, моңландырып һәм дә сагышландырып һәм рухландырып торган урын. Музей безнең рухи мәйданыбыз, без биредә еш кунак булабыз. Әлеге музей безнең республикабыз кунаклары өчен генә түгел, беренче чиратта аның укучылары өчен эшли. Биредә безнең якташ әдипләребез белән очрашулар, мастер-класслар һәм беренче чиратта дәресләребез үтә. Хәтта дәресләр дә үтә. Әлбәттә, музыка дәресләре үтә һәм кичкенә сыйныфларда татар әдәбияты дәресләре үтә. Кеше инде ул хайван түгел, шулаймы? Ул фәрештә дә түгел. Аятына карап, хәяты диләр. Күркәм әхлаклы шәхес тәрбияләү бу мәктәпнең көнүзәк максатларының берсе. Шуңа да әдәп, әхлак дәресләре атнасына 2 дәрес укытылган мәҗбүри сабакларының берсе. 10 яшьтән үк әти-әни канатыннан аерылган, үз-үзен караган, тәрбияләгән, иртән торып юынган, киенгән, ашаган, кул сузымы арагына да түгел бит әле үз йортыннан, туган туфрагыннан, гаиләсеннән шактый ерак яшәгән укыган балага дөрес тәрбия, туры юнәлеш бирү, әдәпле, тыйнак булырга, үзара ярдәмләшеп яшәргә, гадәт кушканча авызны үлчәп кенә ачарга, җип кына сөйләшергә өйрәтергә, бузыклык эшләүдән тыярга булар барысы да интернат тәрбиячеләре, мөгаллимнәре җилкәсенә төшкән зур бурыч йөкләмә. Саваплы эшләрдән белем нуры иңә диләр бит. Тәрбиягә карасак, бу балалар ни дирәк? Монда бит инде төрле төбәкләрдән җыелган балалар, төрле яшьтәге балалар икән, 5-тән 8-гә хәтле утыралар бер сыйныфта бит ул. Аларның яши ниләре дә менә бүлмәләрдә дә алар хәзер менә 2-шәр генә яшиләр бит инде. Менә мин үземнең фикеремне әйтәсем килә, күзәтүемне. Алар югары классларга җиткәндә бөтенләй икенче төрле балаларны, гимназия балалары, бүтән мәктәпләргә караганда менә ничектер интернатта тәрбияләнгән, үз-үзен карый торган шундый испай матур егетләр үсеп чыгалардан иншалла. Һәм мондый балаларга дәрес бирүе дә рәхәтме, юкмы? Рәхәт.
Менә мин карап торам, алар барысы да сезнең күзегезгә генә карап тора. Әйеме, алар матур утыра, яхшы тыңлый. Алар һәр вакыт шулаймы? Әллә без килгәнгә генәме? Алар минем дуслар, шулай бит балалар. Дус алар минем белән. Мин алар белән дус, алар минем белән дус. Ничектер теге укытучы дигән ниндер бер шик бик куймаска тырышам мин алар белән. Мин үзем әйтәм инде шулай дип инде. Теге ничектер каты кагаласым килми балаларга. For English, that's great. 5 for English. Congratulations. Акыл кәсәсеннән чыккан белем әрәмгә түгелмәсен. Гимназиядә бу кәсәне көн дәвамы су тегермәне кебек тулландырып торалар. Баланың 6да алганы 60ка җитәр диләр. Кызыклы шәкертләр була күрмик. 60та үкенечле сырлар маңгайга ята күрмәсен. Мәктәптән тыш эшчәнлеге вакытында интернат укучылары һичбер минутларын да заяга уздырмый. Укый, уйный, спорт белән шөгыльләнә, төрле телләр өйрәнә. Татар, рус, гарәп, инглиз. Мәктәп программасыннан аермалы буларак бу дәресләр укучыларның сөйләм телләрен үстерүгә, иркен сөйләшергә, чит телдә фикерләргә, гомумән дөньяны танып белергә өйрәтә. Инде мәктәпне тәмамлап чыкканда, алар нәрсәгә ия була, нинди белемнәргә ия була инглиз теленнән? Яхшы гына сөйләшә алалармы, юкмы? Иншалла, бу безнең максатыбыз. Камил итеп, матур итеп, мәктәпне бетергәндә ниндидер үзләренә кирәкле экзаменнар бирерлек булып, башка илләрдәге кешеләр белән камил дәрәҗәдә аралашырлык итеп, аралашырга максатыбыз шундый. Бу инде интернат. Бу интернат каяк басты без сезнең белән. Бу интернат 2019 елны Рөстәм Нургалиевич беренче килеп киткәннән соң, балаларны күргәннән соң беренче мәртәбә шул интернатны төзеде безгә 100 урынны. Актанышының татар телендә белем һәм тәрбия биргән гимназиянең уңышларын күреп, республика җитәкчелеге бу уку йортын татарның Оксфорды югарлыгына җиткезергә ният кыла. Тарих, җәмгыять белеме, география, биология кебек җәмгыяви фәннәрдән дөнья күләм һәм Россия олимпиадаларында җиңүчеләрне, рус теле, математика, физика, информатика кебек төгәл фәннәрдән имтиханнарын елда 100 балга бирүчеләрне, төрле телләрдә сөйләшә аралаша алган балаларны үстерү җиңел эш түгел. Алтын да җиңел табылмый, әмма телнең тирәге булса, милләтнең дә терәге булыр диләр. Алар белән горурланабыз. Безгә менә алар мәктәпне укып бетереп чыгып киткәнче үзебезнең балалар шикелле. Укытучының бит инде аның үзенең баласы белән укыткан баласы бергә кушылып бетә дигән шикелле генә булсаң, өйгә кайткач кына күрәбез бит үзебезнең балаларны беренче сәгать кенә. Үз балаңда менә шу балалар янда, ул балалар да шунда укый. Без аларга бер тигез карыйбыз. Теге аерым карау, минем бала, аның баласы дигән әйбер юк менә. Бала безнең. Интернатта яшәгән балаларга әлбәттә дә. Әйе, әлбәттә. Әлбәттә без бит аларга әти дә, әни дә, апа да, без аларга барысы шундый. Алар менә авырып ширләп тә китәләр. Аларның төрле күңелләре төшкән вакытларда бул. Алар бит сабый. Һәм менә бу интернатка җыю гадәте ул элеккедән килгән. 11 елдан бирле бара, мәктәп ачылганнан бирле. Ул инде сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернат буларак ачылды. Бүген бу гимназиядә 400дән артык бала укыса, шуның 50гә якыны интернатта тәрбияләнә. Бу төрле шәһәр төбәкләрдән, хәтта төрле илләрдән килгән балалар. Бер гимназиягә укырга килгән сәләтле бала инеләрен, сеңелләрен ияртә. Укыр өчен, яшәр өчен интернатта бар шартлар да тудырылган. Ашау, киендерү, бүлмәләрне җиһазландыру өчен ата-аналар бер тиен дә сарыф итми. Укы, тырыш, үс, дәүләт милкендә, Ходай иркенендә, остазлар тәрбиясендә. 7нче елыгызны укыйсыз. Ни өчен бу мәктәпкә бирәсе булдыгыз? Үзен алдагы тормышта тотырдай кеше булып үсәлсен дип, яхшы укытучылар кырында яхшы белем алсын дип тырышабыз. Әмма сагындыра торгандыр бит. Ирәнделәр инде балалар 1нче классларда, 5нче класста гына сагындырганнар иде. Үзләренә бик тә ошагач, мәктәп тормышы аларны биш биләп ала. Алар үй турында, әтияни турында уже уйлап та бирмәйләр. Безнең Самат матур итеп сөйләшә, без дә аңа ияреп татар сүзләре кыстырабыз. Без бит инде башкачарак сөйләшәбез. Димәк, аның теле дә шомарды һәм белеме ягыннан да ул үсте, дисәк була. Ул бик үзенчәлекле, үз сүзен җиткезә торган җегет булып үсеп килә, Аллага шөкер. Минем Азаматым монда 4нче улым укый, 10нчы класста. Ул программист направлениесен сайлады үзенә. Физика, математика классында укый.
Менә безнең 3нче улыбыз әле генә 11-не бетереп китте. Аяз улыбыз Санкт-Петербург шәһәренә университетның профтех дизайн факультетына бюджетка эләкте, Аллага шөкер. Гимназиябезне яхшы билгеләргә генә бетереп китте. Тәрбияче апаларыбыз икенче әни булып, балаларны мәктәптән соң каршылап, дәресләр эшләтеп, йортларга яткырып, тәмле ризыклар белән сыйлап, һәр безнең икенче әти-әни булып, аларны безне алыштырган өчен аларга зур рәхмәт. Казанда адымнарда укыдык, анда түләү бар иде. Менә без шуны безне түләү безнең күп балалы гаилә булгач, безгә әзрәк авыррак булды. Бер балага ашавына, интернатка 15 мең түләйдек айына. Ике балага уже күбрәккә китә, но бит инде безне шул ягыда бик кызыксындырды. Безнең гимназиябездә балалар бушка ашыйлар, бушка яшиләр, төпле белем алалар. Беренче килгәндә безнең авылдан 3 бала килде. Шул 3 баладан соң алар 11нче классны бетереп чыгып киттеләр. Аллага шөкер, бик матур укыдылар, гел алдынгылар рәтендә булдылар. Олимпиадалардан урын алып кайттылар. Ну, горурлык хисе нык көчле булды. Анда инде алай булып уйламаган идем. Ну, иң мөһим нәрсә булды. Белем генә түгел, ул кеше буларак да. Шәхес буларак, менә русча әйтмешле, независимый, самостоятельный. Менә шундыйга өйрәттеләр балаларны. Һәм еге балаларын нитеп, егена югары балаларга биреп, үзләре теләгән уку йортларына Казанга бардылар. Бюджетка керделәр. Ул безнең өчен бигрәк тә әйбәт, финанс яктан җиңел булды. Шуңа күрә зур бала шай менә нәрсәсен юл күрсәткән ул чакта инде. Икенчеләре аның артыннан карап, безнең дә Барасовский дип сөйли башладылар. Шуннан соң 11нче классны бетергәннән соң укырга керде. Аның артыннан икенче малаем минем 10нчы класска монда килде. Аңа ияреп 5нче класска кызына бирдем. Ата-аналар өчен иң төп шарт мәктәп нинди булырга тиеш? Безнең гимназиябыз кебек булырга тиеш. Укытучыларыбыз, дирекциябыз безнең бар яклап та килгән. Балалар сәләтлеләр барсы да. Мин инде икенче баламны монда укытам, беренчесе инде безнең КФУны бетереп юрфак булып эшли. Бүгенге көндә без икенче кызыбыз инде шунда 8нче класста белем ала. Безгә инде гомумән бик нык ошый, ата-аналар белән эшләүдә, коллектив та ошый безгә, балалар да ошый, барса без инде сөенеп туя алмыйбыз. Дөньялар исән булып, сау-сәламәт булып, эшләргә яшәргә генә язсын безгә. 5нче сыйныфта менә никтер 1-2 ай менә мин җыламыйча йөрдем. Аннары соң күреп яңа ел мөгъҗизасын, бар кеше гаилә белән өйдә, ә мин монда интернатта, миңа 10 яшь, менә күзленә елыйсы килә иде инде. Елап әнигә шалтырата идем. Мине башта жәли дә яра, мин сине хәзер ни эшләтим диде дә булды. Шакирова Риздәгә 15 яшь тумышы белән Сарман районыннан гимназиягә абыйсына ияреп үз теләге белән укырга һәм яшәргә килә. Бүген Резидә мәктәпнең тормышына багышланган укучыларның Ак җилкәннәр газетасының баш мөхәррире, кайчандыр гимназиянең яшь шагыйрьләр түгәрәгенә йөреп, үз туган телендә каләм тибрәтергә өйрәнгән, беренче язмаларын, шигъри тезмәләрен ак кагаз битенә сала башлаган кыз. Әгәр дә бу тарафларга язмыш китермәгән булса, күп кенә хыялларымны тормышка ашыра алмас идем ди. Менә чынлык турында әйттек бит, менә билгеләр алу буенча, уку буенча, менә шундый шартларда уку ул барыбер балага нәрсә бирә? Дисциплина, үзеңне кулда тоту, үз вакытың белән үзең менә сарыф итү. Мәсәлән, менә өйдә яшәгән балаларына кайталар, мәсәлән, ял итәләр, уйныйлар. Аларга мәсәлән әтәниләре килеп әйтергә мөмкиннәр. Әйдә улым иш эшлә дип. Ә син үзең кайтасың, син үзең уйлыйсың башыңда, тәк, менә ярты сәгать мин ял итәм, 2 сәгать мин иш эшлим, аннан соң йокларга ятам. Үз көнең үзең күрә башлыйсың гомумән. Дәресләрне әзерләмәгән вакытың булдымы, юкмы? Булды, әлбәттә, була андый очраклар, бик алҗаган чаклар, яки менә инде төн тулып китте, менә бетмәде ише. Әлбәттә, була андый чаклар. Һәм син монда инде ни өчен, нинди максат белән килдең? Син бит инде юкка гына килмәдең монда. Мине монда бик кызыксындыра дигәндәй, укытучыларның битараф булмавы. Менә алар син өчен кеше ясыйлар. Һәрбер безнең әзерлек, олимпиадага әзерләнүләр, безнең һәрбер проект ул менә республика уровенендә үтә дисәң була. Менә безнең шул кадәр менә дисциплиналаштыралар. Менә үзеңдә мәхәббәт күрсәтә башлыйсың ул юнәлешкә. Димәк, мондагы укытучылар алар тый хезмәтен кушканга гына йөрмиләр. Әйе. Акчага гына йөрмиләр. Ул нидер бөтенләй икенче мөхит, икенче төрле җир. Бу менә танышу мөхите, үз-үзеңне күрү һәм шәхес булу мөхите бу беренче чиракта. Тәрбиячеләрегез бармы?
Әйе, минем бик әйбәт тәрбиячем, минем ул Гөлшат апа. Рәхмәт аңа. Гөлшат апа нинди ул? Гөлшат апа ул нык кешелекле, ул нык әйбәт. Ул балалар турында гел уйлай. Ачуланмыймы сезне? Ул безгә чынлап әйтергә беркайчан да ачуланмый. Донер әйтәле, менә бит инде 6-нчы сыйныфта килгән бала, әле бит син әле кечкенә бала идең, әйме, кем сине уятты иртә белән, кем сине ашатты, кем сине киендереп укырга җибәрде? Күп кенә әйберләрне уяту, ашату, ул безгә инде воспитательләр һәм безнең әйбәт поварларыбыз. Киендерү мәсьәләсе ул инде үзебез инде. Үзең. Димәк инде шын тормышка әзерлек бара. Куркытмадымы бу? Әтиәнеңне куркытмадымы? Юк, без бит монда ни белән татар телен уздырырга, татар телен әйбәтләргә килдек. Әйбәтләдеңме соң? Әйе, хәзер әйбәт кенә носитель уровня инде. Сөйләшәсең. Әйе. Килгәндә ничегрәк иде хәлләр? Килгәндә мин татарча әз генә җөмләләр сөйлә идем. Хәзер инде әйбәтрәк, Аллага шөкер. Мин теге елда килдем бу мәктәпкә укырга, һәм теге елда яшәй башладым инде. Бу ниченче класста инде? Ниченче класска килдең? 10нчы класска килдем. 10нчы класска. Ни өчен нәкъ менә бу гимназиягә бирәсе булдылар ата-аналарың? Чөнки монда ныгайбәт укыталар, яшәү условиялары да бар. Ныгайбәт монда. Син моны хәзер үзең сизәсеңме, юкмы? Сизәм. Билгеләрең ничегрәк үзгәрдеме, юкмы? Билге генә түгел, белем бит инде иң мөһиме, шулаймы, билге түгел. Үзгәрмәде алай. Ну, яхшы якка инде билге үзгәрмәде. Булай яхшы якка белем күбәя. Син бит хәзер 11гә барачаксың, 2нче елга. Юк, хәзер 11дә мин. Син дә хәзер 11дә. Репетиторлар бармы монда? Бар. Репетиторлар бар. Без укытучылар занимация итә безнең белән. Укытучыларыгыз үзләре сезнең белән шөгыльләнә. Атнасына ничә мәртәбә очрашасыз? 1-2 мәртәбә дәрестән тыш һәм дәресләрдә дә. Беренчедән мин башта Адмарда укыдым, Казанда. Аннары Мәскәүгә күчтем. Анда татар теле булмагач, миңа кыен булган иде һәм мин белдем һәм минем монда әбиләрнең туган авылында шундай яхшы мәктәп ачылганын белдем. Миңа әни сөйләгән иде. Һәм мин монда күчәргә уйладым. Минем белән бергә минем абыем күчте. Ул уже экзаменнарын бирде. Теге елны. Уңышлы бирдеме? Әйе, уңышлы. Миңа ашада аны бик нык итеп әзерләттеләр. Яхшы бирде. Монда нинди фәннәр бик көчле булып санала? Монда мәктәп полилингваль булып дип санала бит инде. Татар теле, инглиз телләре бик нык. Наклон шулары. Төп фәннәр, төгәл фәннәр? Аларда бик нык өйрәтелә. Кем шул профильләрне сайлый икән? Аларга укытучылар аерым калып өйрәтәләрме? Әйе, аларга һәрбер кешегә индивидуаль подход. Буш вакытларыгызны нәрсәдә үткәрәсез? Ничек үткәрәсез? Безнең 11нче класс бит буш вакытыбыз алай юк дисәң дә була. Шул мәктәптән соң кайткач 1-2 сәгать ял үтәбез дә инде, аннары егешләргә тотынабыз. Әзерләнергә тотынасыз инде. Программирование буенча, программалаштыру буенча кайсы вузга барырга теләгең? Мин КФУга барасы килгән. Анда бик әйбәт специалистлар бар. Шул нейросеть буенча, беспилотный аппаратлар буенча һәм башкалар. Интернатта һәр бала яраткан шөгыле белән бик яшьтән үк мавыгып, үз-үзен киләчәктә кем буласын, нәрсә эшлисен аңлап, абайлап күреп үсә. Һәрбер баланың проект эше бар. Ул аны берничә ел дәвамында алып бара, тәҗрибә туплый, белем җыя, камиллеккә омтыла, кем рәсем ясый, кем музыка белән шөгыльләнә, кем иҗатка, сәнгатькә бирелә, кем өлкән остазлар, абый-апаларыннан үрнәк алып, программалаштыру һөнәренә бик китә. Чуалган, кысулы мең төрле тыйынны үзләре сүтә торалар, хәл итү ысулларын үзләре таба торалар. Әйтегез әле миңа, кайсы хатын-кыз чәчкәләр яратмый микән? Мин дә әнидән карап, чәчкәләр эшли башладым. Кибет киштәләре төрле ризык белән тулы булуга карамастан, үзебез ясаган табигый сырыбызны бик яратып кулланабыз. Сыр белән кәҗәләребездән алган сөтне эшкәртеп төрле ризыклар ясыйбыз. Бүгенге көннәрдә сәламәт яшәү рәвеше модада, ләкин кибетләрдә сыйфатлы товар табу авыр.
Biz sizga o'zimiz әзерләгән Әхмәт Нур чәен тәкъдим итәбез. Үз кулларым белән әзерләгән чәй чынлап та ышанычлырак. Бүген мин сезгә башваткыч уеннарын күрсәтеп итәчәкмен. Бу инде безнең ала торган банара уены. Бу уен безнең 18 шәкертмәдән төзелгән һәм шәкертмәләр астында безнең соннар да язылган. Кемгә соннар теләгә, шул моннан bir җәзалы һәм шул җәзаны үти. Сезнең каршыгызда агачтан эшләнмәләр. Әлеге эшләнмәләр станок ярдәмендә эшләнә. Без аны башта компьютерда проектын ясыйбыз, аннары шул проектны станок үзе кисә. Бу минем Олимпиадада катнашкан проектларның берсе. Бу инде ткацкий станок. Монда төрле чүпрәкләр, төрле кирәк мотор сөлкеләр тегерле була. Бу каен тузыннан эшләнгән әйберләр җиләк җимешләре өчен савыт саба, мысы паспорт тышлыгы өчен җайланма, баш киеме, түбәтәй, кайнар савыт сабасына куяр өчен җайланмалар, мысы кызларга кияр өчен калфак. Әмма күңелгә күлмәк кидереп булмас, бу бәрәкәтле йортта да барысы да ал да гөл дисәк, бераз арттырырбыз. Инде ничә еллар гимназия җитәкчелеге бинаның башлангычлар укыган, инде шактый искергән, таушалган, тәрәзәләре дә рәттән чыга барган, ян корбасын төзекләндерү, заман таләпләренә туры китерерлек итеп җиһазландыру турында хыяллана. Инде ничә еллар татарча укый торган балалар үз замандашларының, яшь шагыйрьләренең, язучыларының дөнья күргән өр-яңа китаплары, кызыклы заманча әдәбият үрнәкләрен Казаннан кайчан инде Актанышка да кайтып җитәр дип көтеп тора. Һәр нәрсәнең дә үз вакыты бар. Тимерне дә кызуында сук диләр. Бердәм имтихан нәтиҗәләре буенча 200 балга бирүче балаларны әзерләгән укытучыларның бу бәхәссез эше кайчан бәяләнер, кайчан исемнәр алыныр, кайчан дәрәҗәләр бирелер, мактаулы хатлар тапшырылыр, юллар авырлыгын юл кичүче генә белә шул. Безнең күңелдә булган ниндидер бер хисне яки инде кыенлыкны ачыклау нигезеннән җыелдык, шулай бит? Башка көндәгечә сөйләшәбезме? Кич инде, йокларга вакыт. Белем йортының тәрәзәләрендә генә шәм яктысы чагыла. Балалар шәмчекләргә җыела. Кем ничек көнен уздырган, кем нинди уңышларга ирешкән, кем иртәгесенә инде планнар корган, апаларына барсын да түкми-чәчми сөйләп бирәләр. Туры юллар үрле, ураудан такыр, ни хәл итәргә, яңасын табарга, мөнбәрләрдән киңәш итүгә караганда, бер учак янына җыелып серләшү, бәгырьләр гүмбәзенә үтеп керердәй ышаныч ул. Минем өчен күңел җылысы ул минем яратып уйнаган һәм тыңлаган көйләрем. Бүген миңа әнием мине сагынды дигән уй җылытты күңелне. Минем өчен күңел җылысы ул үземнең бүлмәдәшем белән үткән көнне сөйләшү, шул җылы китерә. Миңа җылылык бирде абыем белән сөйләшү, без аның белән нык сирәк күрешәбез һәм сөйләшергә тырышабыз вакыт булганда. Ә безнең күңел җылысы бу балаларның булуы. Безне күргән чит күзләргә карап, ул минеке дип әйтәсе. Сизмәсен дип ятлар, яшерәмен күзен, бары тик син язган хатлар саклый сөю сүзен. Сизмәсен дип ятлар, яшерәмен күзен, бары тик син язган хатлар саклый сөю сүзен. Вакыт киртәләгән тәкъдир биләмәсендә кайсы сынарган иде, кайсы иртәләгән иде, үз урынын, үз вакытын, үз юнәлешен тапканнары да сирәгәйгән иде. Кемдер туган телебезне яшергән иде, кемдер урлаган иде, кемдер тутып булгаган иде. Барысы да үтә, бөтенесе кала диләр шул. Әле халкыбызның йөрәк ялкынын дөрләтеп торганнарның гамәлләре бүген сабагына төшсә, иртәгә тамырына күчәчәк. Шулай, сукмакны бер кеше, юлны халык сала диләр. Алар үрнәгендә, алар өлгесендә, татарның һәр почмагында да шундый ук бер татар мәктәбе эшләп килсә, 1100-гә таркалмыйча бергә тулыр идек тә,
ялгыш язылган язмышыбызга бер дога кылыр идек.